Yapon яңалыклары белән мин Гөлнара. Һәм мин Алсу. Бүген безнең 15-нче чыгарылыш. Виш. М, 15-кә килеп җиттек һәм таулардан башлыйк әле бүген. Таулардан Таулы кеше Алсу, рәхим ит. сезгә аңлатырга теләгән тауым Насудаке дигән тау. Насудаке. Башымда күренә тау. Вулкан. Сүнгән вулкан. Менә минем башымда да бит әле Казан дип язылган. Әйе, Казан. Япон телендә Казан Вулкан вулкан дигән дигән. сүз. Әйе. Бу Ожаган э, әле анда өстендәге вулкан кебек име тора? әйе Анда менә вулкан. ләлә, Әйе. ләлә чәчәге бит инде ул, име? Ләлә чәчәге. Әйе. Масудаки тауы Точи префектурасында урнашкан. Биеклеге 1917 метр. Никко милли паркында урнашкан. Насудаки таулары алар бик күп инде, берничә түбәсе бар. Иң биеге Шаусу дип атала инде. Шаусудаки. Менә шуның биеклеге, аның биеклеге 1915. Иң биеге аның Самбун Яридәке дигән тагын бер икенче тау да бар. Танылган Япониянең 100 тауына бу Шаусу дигәне керә инде. Бөтен кеше Шаусуга менә инде. Аның Самбун Яри бик ераграк, аңа бөтен кешеләр барып җитә алмый. Без бер тапкыр барган бар инде. Аңа көне буе бетә инде. Хайран барырга кирәк. Асахи дигән тагын бер ноктасы бар. Бу минем артымдагысы Шаусу инде. Шаусу. Йөзгә кергән. Ул шул Шаусу дигәне аның вулкан булган инде. Аның башкалары вулкан түгел. Вулкан менә моннан чыккан булган элек. Ул Әйе. 600 мең ел элек чыккан икән. 600 мең ел элек. Бу тауга хәзерге император менергә ярата икән. Бик күп менә икән бу тауга. Бик ярата икән бу Насу дигән тауны. Бик ярата икән. Ел саен менә дип әйтәләр инде. Күп менә икән инде. Менә хәзерге безнең император менә 5 ел була бит инде. 5 ел булды инде. Хәзерге император бик таулар ярата икән ул. Аның 50 еллык стажы бар икән. Бик күп тауларга менгән. 170 тауга, 170 дип язылган инде. 170 тауга менгән. Менә бу Япониянең иң знаменитый 100 тауына да яртысына артык гына менгән дип язылган. Бәлки үтеп беткәндер инде, әйме. Дөньялар белән бик менәләр икән инде алар. Яраталар икән. Бигрәк тә менә бу Насуны бик ярата инде. Насуны өеннән ясалып килгән, менә кул белән ясалган унигирлар ошап торган икән инде ул шунда. Насуда кедә. Шуны күргәннәр икән. Өеннән прям ясалып килгән инде шулай. Күзе күрә. Әйе. Алар да бит инде шундый, шулай Әйе. яшәргә теләй. Ул бит инде кешенең бәхете бит инде ул менә. Әйе. Чын бәхет. Без менә ике тапкыр менде, икесендә дә шуңа тык җил булды. Менә бик каты җил инде. Җилле була. Ул Насудакының тирәсендә таулары юк бит инде. Әйе. Ачык. Үзегенә ничектер утырган шикелле. Шуңа күрә җил анда көчле була бугай инде. Менә Яцугатака да шулайрак бит инде. Менә аңа да күп җилләр. Ничә тапкыр менсәң гел җил анда тоже. Бу да шундыйрак инде җилле. Әйе. Анда кунмыйсың инде бер көн. Әйе, кунырып, Барасың, без төшерсең ул. кунмадык. Инде мин менә кунып барасы килә. Анда менә бер тау өе бар. Шул тау өе бик мәшһүр инде ул. Аның шундый матур онсыны бар. Шунда тауда. Шуны Тау. бик бөтен кеше видеоларга төшерә инде, бөтен кеше инстаграмнарга куя. Яңалыкларга күчәм алайса. Яңа сораштыру нәтиҗәләре буенча Америка Кушма Штатларында яшьләр япон һәм корея телләрен өйрәнәләр икән. Бик популяр була башлаган япон һәм корея телләре. Мгм. Испан теле, француз теле, япон һәм корея телләреннән соң яшьләр арасында 40 яшькә кадәр булган яшьләр арасында инглиз телендә сөйләшүчеләр арасында 3нче һәм 4нче популяр телләр икән. Беренче Мгм. урында испан, икенче француз, өченче япон теле һәм 4нче корея теле популяр икән Америкада, Америка Мгм. Кушма Штатларында. Сөйләшү, алмашу дип аталган тел өйрәнү платформасы мәгълүматларын кулланып, Америкадагы һәм дөньядагы иң популяр телләр тикшерелде. Бу мәгълүматлар буенча дөньяда инглиз теленең иң күп өйрәнелгән тел булуын күрсәтте. Ну, моны бөтен кеше белә инде, иң күп өйрәнелә торган тел беренче урында инглиз.
теле инде. Бу Токиодан Туниска кадәр дөньяның 52 баш каласында иң популяр уку теле. Икенче тел испан теле. Япон теле исә Сингапурда һәм Австралия баш каласы Камберрада иң күп өйрәнелә торган тел икән. Австралиядә бик популяр, менә бу чыннан да шулай. Безнең менә ничә таныш, ничә дус бар, аларның балалары да, ниләре дә бөтенсе белә японча. Япониягә җибәрәләр, менә Австралиyaдан бик күп. Шулай ук Америка компаниялары япон телендә сөйләшә торган, сөйләшә алган кешеләрне эзлиләр икән. Менә бик популяр менә соңгы вакытларда шундай тенденция бара, менә япон телен сөйләшүчеләр телиләр компаниялар. Бу испан теленнән кала инде. Башта испан теле бик Америкада бит инде. Испан теле беренче урында килә. Япон теле Американың 13 шәһәрендә иң күп өйрәнелә торган тел икән. Һәм шул исәптән үк Лас-Вегаста, Сиэтлда һәм Гонолулу шәһәрләрендә иң күп өйрәнелә торган телләр исемлегенә кергән япон теле менә Американың 13 шәһәрендә. Һәм Америка Кушма Штатлары хөкүмәте япон теле өйрәнү иң җиңел телләрнең берсе түгел дигән. Анда сөйләгән. Авыр. Америкалыларга бик авыр бирелә икән инде. Бөтен кешегә дә инде авыр. Ну, бөтен кешегә дип инде менә төркләргә бит җиңел. Төрләр шундый җиңел өйрәнә япон телен. Безгә дә инде җиңел булырга тиеш. Ул бит бер группага керә. Алтай группасына керә бит инде. Җиңел өйрәнәләр төрләр. Җиңел өйрәнәләр һәм бик сөйләшүчән булуларыннандыр инде. Бик сөйләшергә яраталар бит инде алар төрләр. Сөйләшергә яраталар һәм шундый теге характерлары шундый. Ну, монда укырга килгән кешеләр бик тиз өйрәнә инде. Укырга килгән кеше өйрәнә инде. Америкада булсын, нидә булсын. Укыган вакытта өйрәнәсең бит инде студент вакытта. Яшь булуың бер ни булып тора һәм укырга кирәк, язарга кирәк. Менә мин килгән вакытларда әле бик япон телендә сөйләшсәң, дип нитәләр иде японнар. Японча сөйләшкәнеңне ишетсәң, чит ил кешесенең. Менә хәзер бөтен кеше японча белә Япониядә. Шаккатмый. Япония туризм агентлыгы үткәргән яңа сораштыру илдә туристлар өчен иң еш очрый проблемаларны ачыклады. Илдә нинди проблемаларны таптылар дип сорагач, иң еш җавап шүп савытлары булмау булды. 30% бу авыр дип әйттеләр. Шүп савытлары юк бит инде, бердә юк. Бердә юк. Бер кая юк. Юк, ну, монда шүп ату тәрбиесезлек шуклана. Кеше үз шүбен үзе белән ташый шүп. Хәтта кунакка барган очракта да, кунак килә бит инде өйгә. Килгән вакытта кунак үзенең шүбен үзе белән алып кайта. Калдырмый. Әлбәттә. Шүпне калдыру бик тәрбиесезлек шуклана инде. Диме? Анда шүп калдыру. Болай да белән уйлап карасаң да, бала белән киләсең, памперсларыңны ничек кешегә калдырасың инде, яме. Бирәк ни бит инде үзенең. Калдырмыйлар, менә безгә дә күпме килүчеләр булды. Ул аны әйтеп тә тормый, күрсәтми дә ул аны. Әлбәттә, шулай бир дисең бит инде. Бир, монда ат дисең бит инде, яме. Бер Японда менә моны кайда атырга, шүп нигез кайда дип эзләп йөрүче юк. Өйнең эчендә менә ул памперсын алмаштырды. Шып кына нитте дә үзенең сумкасына тагып куйды ул аны, әйтмичә, күрсәтмичә бер кешегә. Бетте. Ул үзенең шүбе бит инде. Менә кунак кешенең кунакка барган өйдә шүп калдырмый. Үз шүбен үзе белән алып кайтып китә. Үзләренә ташыйлар. Без тауда булганда беләбез, диде теге түләүле юлдан барганда анда парковкалар бар. Шул парковкаларда шүп төгү урыны була. Шуның өчен керәбез шул парковкага, шүпне шунда төгүп калдырыр өчен. Анда да инде бутылкалар, кагазлар, отдельно айырам. Айырып Тимер бутылкаларны айырам. Консерва була инде, консерва. Пыяла бутылкалар айырам. Менә аларны бүлеп, һәрберсен менә тауга баргач, бөтенесен айырып, шуларга ташлап калдырабыз, өйгә кайтмыйбыз. Менә шунысы рәхәт инде. Шуңа өйгә кайтасы килми, анда шундый күп җыела ул менә тауда. Инде кишмиш булып бетте инде ул шунда бер ни дә әйме. Шул рюкзакта бит инде төшәсең аны өстән үк.
Менә бит әле тауда калдырмыйсың бит әле, менә Юк, тауда. бит инде. Беренче тапкыр Нико тауына мендек бит инде, Мин әле белмидем дә бит тауда. Шунда салфетка бушап китте. Аны җил бит инде ашап утырабыз, салфетка бушап китте. Аны тотып алып, жүгердем шул теге салфетка артыннан. Бушап китә иде инде шунда аска төшеп. Әйе. Ох, Шул салфетканы көчкә тотып алып калды. Менә төшеп китә язым артыннан. беләм, әйе, менә Шундый. җилдә очып китә бит инде. Әйе, бездә шулай. Әйе. Японнар, бөтен япон шулай. Без менгән тауларда бер шик тә калдырмыйлар. Аны аерым түгел инде. Менә кайбер кешедән калган чүпләрне дә җыеп бирәләр менә теге. Әйе, бар. Кәгазь, бәләкәй конфетлар була бит. Ул конфетларны кесәгә салсаң, аны вроде бы салдым инде. Ну, төшеп китә ул шунда. Теге кермичә инде кесәгә Әйе. инде. Яисә Шуннан, берәрсе чыга. бераз алганда, телефон алганда яңадан чыгарга мөмкин. Шуларны җыеп йөрүчеләр дә бар. Җыялар, бер шик тә калдырмыйлар японнар бик Әйе. чиста. Чираттагы иң күп таралган туристлык проблемасы ул персонал белән аралашу. Мгм. Менә кибетләрдә, рестораннарда, вокзалларда һәм зур шәһәрләрдә, авылларда менә Тел белмәү, тел тел белмәү белмәү. Японнар инглизчә белми, булар японча белми. Әйе, зур проблема инде, тел белмәү. Тел белмәгәч бик авыр. Рестораннарда бөтен әйберләр рәсем белән бит инде. Рәсем белән булуы бик җайлы инде. Әйе, бармак Кеше белән генә өчен күрсәтәсең. бармак белән тотып күрсәтәсең, менә шу менә рәсемдә шуга дип ул чын башка киң таралган проблемалар арасында илме такталарның японча гына язылган булуы. Күбесе японча язылган, иероглиф белән язылган һәм башка телләрдә язылмаган. Әйе. Бик күп җирләрдә шулай. Туристлар булган җирләрдә Язылган. язылган Әйе. Менә мин автобус еш кулланам. Әйе. Менә турист күзе белән карадым, менә язуларына карадым да, шундый бер инглизчә язу юк иде. Барысы да японча, менә шундый авыр дип уйладым, менә аңламаган кеше өчен. Автобус туктаганнан соң гына аякка басыгыз дип язылган. Әйе. Бездә бит инде, ой, минем тукталышым килде, мин тизрәк чыгарга, монда кеше күп, мин бит калам, монда автобуста калам дип курка нитә бит инде кеше. Ярамый инде алай. Менә утырасың, автобус туктаганнан соң гына аякка басырга ярый автобуста. Менә аны укый алмасаң, каян беләсең? Шундый кагыйдә булганын, автобуста. Туалетка кердек дигеме? Анда күп шундый төймәләр була туалетта. Тегене юу, моны юу, киптерү, тавыш чыгару, музыка уйнау, тагы нинди төймәләр бар әле анда? Туктату, Әйе. Авызы йомшак җибәрү дигән кнопкасын эзлисең әле кая икән дип. Хәзер бит төрлечә. төрле шундый. Менә әйтәм ич, Тото ниенә бардык, музеена бардым дип аңлаттым бит. Анда кнопкалар, андагы яңа технологияны бер күрсен. Ни генә юк анда, йомшак юу, йомшак массаж, каты массаж. Шулай итү, булай итү, төрле ниләр бар, функциялары бар. Менә япон теле бик популяр дидек тә, менә япон теле мәктәпләрендә чит ил студентларының рекордлы саны хәзер. Япония студентлар хезмәтләре оешмасы бәйсез административ агентлык үткәргән тикшеренүдә 2023 елның 1 маенда Япония мәктәпләрендә 90,719 чит ил студентлары кабул ителгән. Бу беренче тикшеренү 2011 елда үткәрелгәннән бирле иң зур сон. Һәм 40,000 студент артышы белән узган ел белән чагыштырганда 83% арткан. 83,6% арткан. Бер елда. Чит ил студентлары шул исәптән вузларда һәм һөнәри колледжларда укучылар ел сайын якынча 48,000, 20%-ка артты. Барлыгы 274 студент бар икән. Милләт буенча иң күп студентлар Кытайдан 115,493. Гомуми санның 41%.
Яртысы инде. Инде яртыга якын инде. Икенче урында 37,878 студент белән 13%. Вьетнам, Көньяк Корея 36,339 мең, 13%. Мьянма 4-нче урында 14,946 мең, 5%. Һәм Непал 7,773 студенты белән 3%. Бигрәк күп икән. Әйе. Непал, Мьянма, Бангладеш, шулай ук Америка Кушма Штатлары студентлары саны 2019 елда пандемияга кадәрге саннан артып киткән. Азия илләреннән студентларның саны 254,224 студент икән. Азия илләреннән килүчеләр 91%. Бу Азия илләреннән килүчеләр 91%. Чит ил студентларының иң күп кабул иткән университет Васеда университеты 5560 студент укый икән. Васедада. Аннары Токио университеты 4658. Өченче урында Рицумейкан университеты 3027 студент. Бу атнаның Япон яңалыклары шуның белән тамам. Карап бетергәнегез өчен зур рәхмәт. Сездән комментарийлар көтеп калабыз. Лайкларга онытмагыз һәм безнең каналга язылыгыз. Минем каналга да язылыгыз. Шулай ук безнең видеоларны дусларыгыз, туганнарыгыз белән уртаклашыгыз. Киләсе җомга көн кич белән яңадан күрешкәнчегә хәтле сау булашабыз. Сау булыгыз.